Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Бүген Дөнья студиясендә кунакта Самара өлкәсеннән килгән милләттәшләребез Искәндәр Сәетов һәм аның кызы Әлмирә Сәетова. Әлеге милләттәшләребезнең бүгенге тапшыруда катнашуы һич кенә дә очраклы түгел. Әңгәмәне тыңлаганнан соң сез аның шулай икәнлеген үзегез дә аңларсыз. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Исәнмесез. Исәнмез. Тапшыруны башлаганда әйдәгез без башта танышудан башлыйк әле. Кемнәрдер беләдер, кемнәрдер белеп тә бетерми торгандыр. Шуңа күрә һәркемгә дә аңлаешлы булсын өчен, Искәндәр әфәнде, без башта сезнең белән танышып китик. Бик матур итеп киенеп килгәнсез. Сезнең башыгызда шигүле түбәтәй. Кызыгыз Әлмирәнең өстендә шулкадәр матур күлмәк. Самара өлкәсендәге милләттәшләребез үзләренең гореф-гадәтләрен саклап менә шулай матур яшиләр дигән уй фикер кала. Без Самарда яши торган татарлар, бер гаилә. Шулай килеп чыкты инде, мин гомер буе татар җырын яратып, үзем җырлый алмыйча, хәзер инде кулымнан килгән хәтле, халимнан, кешемнән килгән хәтле кызымны тырышам инде шул юнәлешкә үстерергә. Но бәлки ул үзе дә тырыша инде татар телен өйрәнергә, татар җырларын өйрәнергә, татар киемнәрендә киенергә тырыша. Хәзер менә былтыргы елдан башлап инде без татар яктылык мәктәбенә дә күчтек. Тумышым минем Оренбург өлкәсеннән, Әсәкәй районыннан, Алтын Чишмә дигән бер матур исемле авыл. Анан 92 елдан бирле инде мин Самара шәһәрендә торам. Һәр вакытта да туган телне саклап калырга тырышасыз, матур итеп сөйләшергә тырышасыз, шулай бит? Шулай дисәң дә шулай, хәзер кыенрак, наверное, аны сакларга. Һаман да әнинем, әтинем телен мин тырышам үз кызыма бирергә, сакландырырга аны. Но һаман күз алдында тора әнинең җырлаган җырлары, шуңа күрә тырышам инде шул җырларны качан булса үсеп җиткәч минем кызым башкарсын, җырласын дип. Менә бу урында инде без хәзер Әлмирәгә сүз бирербез, бит. Әлмирә рус мәктәбеннән хәзер татар мәктәбенә күчте дип әйттегез. Ул хәзер татар телен өйрәнә башлаган. Без инде Әлмирәнең татарча аңлавын яхшы беләбез, ләкин бүген Әлмирәгә сөйләү урынына җырлау мөмкинлеген генә тудырабыз. Рәхим итегез, Әлмирә, без сездән җыр көтәбез. Идәле бит ул, тирән бит ул, тирән бит ул, киң бит ул шул, тирән бит ул, киң бит ул. Караңгы болытлы күн, караңгы болытлы күн, без айырылган күн бит ул. Әфәрин. Бик матур, Әлмирә. Әле менә шундый озын борынгы көйләрне өйрәнеп, аларны башкаргач бик әйбәт бит инде бу, Искәндәр әфәнде. Әйбәт. Димәк, тырышасыз? Тырышабыз. Мин менә әниләрне искә алып, хәзер искә төште бер шигырь. Күптән инде бер 20 ел элек әнинең 55 яшенә аны ятлап укыган идем. Менә авторын белмим, гафу итегез инде, но укып китсәм мөмкинме? Рәхим итегез, әлбәттә. Әле инде картаясың, әнкәй. Җырчыклар арткан йөзеңдә, күкрәгемә тулган маңнарымны, сагышланып калган күзеңдә. Борчыласың инде мине уйлап, кайгырасың, әнкәй, мин беләм, авырлыклар килсә, мин чыдармын, синең теләк ярдәмең белән. Балалардан башка ялгызмын дип, авыр уйлардан син саргайма. Гомер узыгында картайсаң да, газаплардан гына картайма. Үпкәләм, әнкәй, улыңа, сирәк кенә язган хатына, җан җылысы, күзләреңнең нуры, йөрәгемдә минем саклана. Шундый матур шигырь. Бик зур рәхмәт сезгә, әниләр хөрмәтенә башкарган шушы шигырыгыз өчен. Искәндәр әфәнде, менә белүемчә сез бит үзегезнең кызыгызда гына татар телен саклап калу һәм аның күңеленә татар җырларын сеңдерү белән шөгыльләнмисез. Сез әле тагын
башка балаларда да менә шушы татар теленә, гореф-гадәтләребезгә, җыр-моңнарга мәхәббәт тәрбияләү өчен тырыша торган кешеләрнең берсе. Бу инде сүзем Мирас фестивале хакында. Шул хакта да сөйләп үтсәгез иде. Ни өчен алындыгыз бу эшкә? Белмим, бул мирас турында сөйләр өчен, наверное, бер передача гына җитмәс, но кыскача гына әйтеп китим. 96 елдан бирле Самар өлкәсендә узып бара иде Татар балалар җырлый дигән бер фестиваль. Ул фестивальгә күп кеше катнаша иде. Кайбер елларына 20шәр кеше, кайбер елларына 100дән дә артык кеше катнаша иде. Һаман да инде бу гасырга чыккач, 17нче елына без уйладык, что фестивальгә икенче формат кирәк. Ни өчен? Потому что татар балалар бит алар җырламыйлар гына. Алар матур бийләрдә, матур шигырь сөйлиләр нәфис сүз ягыннан, куллары аларның алтын, алар төрле әйберләрне ясыйлар, бизиләр, чигәләр, тегәләр, бәйлиләр. И һаман да төрле инструментларда уйный алалар. Шуңа күрә без үзгәреш керттек, ясадык балалар фестивале Мирас наследие дип инде кем белми. Вот шундый исем бирдек ул фестивальгә. Шулай итеп ул матур итеп узды безнең 17нче елны. 18нче елны без ул фестивальгә бер төрле үзгәрешне керттек. Былтыр без ясадык детский-юношеский фестиваль-конкурс. Быел без ясадык инде аны халыкара фестиваль конкурс дип инде. Менә шуның өчен хәзер тырышабыз төрле өлкәләрдән, төрле чит илләрдән катнашучыларны җыштырырга, чакырырга, катнашсыннар. И шулай итеп татар телебезне әниләр әтидән килгән җырларны сакласыннар. Быел үзгәреш кертелде, әлдә тагын что не детский-юношеский и взрослый. Ни өчен? Без просто уйлыйбыз, что элеккедән килгән бабайлар үзләренең моңын, үзләренең теге телләрендә сакланган гармоннарыннан тавышларын шуларны яшьләргә бирсеннәр шул фестивальдә. Бер төрле урыслар әйтмешле преемственность поколения. Үрнәк тә булырга тиеш. Үрнәк тә булырга тиеш. Менә сүзебезне дәвам иткәнче шушы урында әйдәгез әле узган елгы фестивальдән бер үзек карап алык. Әйдәгез. Туган тел, сүзең алтын булган тел, син татар баласы дип сайрап торган изге тел. Русның бар рус теле, татарның бар татар теле. Һәр кайсының үз анасы, һәр кайсының үз теле. Русча сөйләгәндә татарча кычкырма, рус сүзендә татарчага шүләледәй кыстырма. Без бит тугай оныклары, туган тел оныклары, оныкларның үз нәселен кирәк бит онытмавы. Ана телем, анам булып, мугаем дәшәсен, әнием дә туган телдә сау сәламәт яшәсен. Әйтегез әле, менә шушы фестивальне оештырганда бу балаларның чыгышларын әзерләгәндә ниндидер авырлыклар барлыкка киләме? Ул бит инде нәкъ саф татарча булырга тиеш. Ул балалар татар телендә әйбәт итеп чыгыш ясарга тиеш. Ярыш булгач ярыш булырга тиеш бит инде. Ярыш инде, ярыш әйе. Ул сорауга нәрсә әйтәсем килә. Без быел, үткән елны да иде, быел особенно инде фестивальгә катнашырга мөмкин төрле балаларга. Хоть урысмы булсын, чувашмы, мокшымы булсын, төрле чит илдән килгән бала. Ләкин ул татарча чыгыш ясарга тиешме? Но аның чыгышы булырга тиеш татарча. Җыры татарча, бию татарча, нәфис сүзе татар шигырьләр. Андыйлар табылдымы соң? Табылды. Менә кызык Краснодардан бер хатын кыз, 38 яшьлек урыс.
ул килә безнең фестивальгә ике җыр җырларга татарча бөгелмәдән тапкан үзенә укытучыны интернет аша татар телен өйрәнеп, татарча җырлап өйрәнеп, шул ике җырны безгә алып килә. Чувашиядан бер коллектив, Ялкын дигән коллектив, аларның җитәкчесе Гүзәл Шакуровна бер генә үзе татар, калганнары я чувашлар, я урыслар, 7 кеше киләләр, 7 җыр алып киләләр татарча. Менә мин акылым китә шундый кешеләргә, кайсылары үзләре татар булмаса да, безнең татарлыкны сакларга тырышалар. Безгә шул яктан булышалар. Моның сәбәбе нәрсәдә дип уйлыйсыз? Ни өчен шулай икән? Татар теле матур бит инде. Аны җырламыйча җырлап булмый бит. Любой культурада ул матурлык бар. И без тырышабыз инде, чтобы әтиләр, әниләр катнашсын менә шуңа. Үз балаларын җитәкләп алып килсеннәр. Башта теге тамашачы кебек зритель. Аннан соң карайсың инде катнашучылар булыр. Кызыгып китерләр, үзләре дә Аннан катнашырлар. икенче ягы инде бит хәзер бит әйтәләр, менә татарлар үзенә иптәшне таба алмыйлар, менә урыслар анда арасыннан эзлиләр. Ә монда танышып китәләр, может быть, үзебезнең милләттәшләребез. Үзләренә пар табырлар, әйбәт. Пар табырлар да, может быть, киләчәктә табылыр бер җыелыр бер гаилә, кайсы менә шушы мираста очрашкан балалардан. Бик әйбәт булыр иде ул, шуңа күрә бу фестиваль дәвамлы булырга тиеш, әйбәт. Ә дәвамлы булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ярдәм кирәк. Ярдәм кирәк, как безнең общественный организациялар, государстводан инде ярдәм булырга тиеш иң беренче. Ә икенче инде үзебезнең әтиләрдән, әниләрдән. Ни дисәң, менә элекке меценатство, спонсорство бар иде. Мәчетләр, мәдрәсәләр салалар иде. Хәзер ул не то чтобы китеп бара, әзәя бара. Тормыш авырлана башлый, һәрбер кешенең үзенең мәшәкатьләре бар, үзенең эшләре бар. Юл кадәре күп акчаны бер кеше бирә алмый. И шуңа күрә мин бит күбесенә әйтәм, күбесе инде мине белән ризалашалар. Менә 3 кеше 100 мең бирсә, безгә лучше 100 кеше 3 мең бирсен. Вот ул безгә безнең өчен җайлырак, яхшырак булыр иде. И балалар өчен дә әйбәтрәк булыр иде. Сез бит инде бу фестивальдә балаларга дипломнар бирәсез, хәзер инде урыннарны бирәсез. Менә безнең монда Былтыр безнең дә менә шушындый кубок иде, лауреат беренче степени, менә шушындый кубоклар бездән алып киттеләр. Махсус ясаттыгыз инде сез буларны. Быел тагын да матуррак, тагын да бизәкләрәк призлар и бүләкләр катнашучыларга булыр дип уйлыйм мин. Ничәләп катнашучы көтелә менә быел? Кыен әйтергә. Ни өчен безнең заявкалар 30 мартка хәтле бирелә, шуңа күрә катнашучылар кем әлдә бирмәгән заявканы элгәрегез, тизрәк бирегез, рәхим итеп. Былтыр безнең булды катнашучылар 450 бала. Бик күп инде бу. Да, быел менә катнашты хәзергә бирелгән заявкадан 90-га якын бала, былтыр булмаган балалар. То есть бу читтән килгән. Былтыр безнең өлкә арабызда гына узды бит инде ул фестиваль. Казаннан гына катнашучылар килде и все. А быел безнең Башкириядан бар, Пенза шәһәреннән бар, Чувашиядан бар, Ульяннан бар, Краснодарский крайдан бар. И мин Кытайдан да була катнашучы, так что безнең раз международный, безнең как бы чит илдән килгән катнашучы булырга тиеш дип без уйлыйбыз и беләбез. И быел безнең була бик представительный состав жюри. Венера Ганиева, Альфия Абзалованың кызы Зульфия Нигмәтзянова Абзалова жюрида була. Самый главный, наверное, самый почетный, вот ул Самарга икенче мәртәбәгенә килә, юл ала. Это Роберт Мугалимович Миннуллин. Нәфис сүз буенча ул була безнең. Вот шундый представительный состав жюри. Мин әйтәм әтиләргә, әниләргә андый жюри алдына чыгып, шигырь сөйләргә, карточка төшәргә, үзе бер төрле тарихка кала торган әйбер. Үзегезнең балаларга үсеп җиткәч, аннан соң әйтерсез, менә мин бу кеше алдыннан үзем бит чыгып шигырь сөйләгән идем. Бик җитди конкурс. Һәм катнашучылар саны күп булып, балалар күңелендә менә шушы туган телебезгә, гореф-гадәтләребезгә, җыр сәнгатенә, гомумән сәнгатебезгә мөхәббәт тәрбияләргә язсын, эшегез дәвамлы булсын, Искәндәр әфәнде. Бу көннәрдә хатын-кызларның бик матур бәйрәме 8 март. Хатын-кызларның праздниклары. Шуңа күрә бөтен апаларны, сеңелләрне, әниләрне, әбиләрне шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Алдагы көннәрдә озын гомер, ак бәхет, корычтай исәнлек, вот Ходай үзләренә насыйп бирсен. И Илһам абыйны искә төшереп, аның тоже 40 көне күптән түгел иде. Бер аның репертуарыннан бер җырның изәген менә шул әниләргә багышлап инде. Хатын-кызларга багышлап, әйе.
Кірпеклерің сенің неге қара, күскелерің қара буламағаш, яширекке неге утылары салыдың, ялқынында өзің янмағаш. Яширекке неге утылары салыдың, ялқынында өзің янмағаш. Әне шулай. Рахмет сезгә, бик зур мондый матур Рахмет. котлауларыгыз, мондый матур җырларыгыз өчен. Әтисе дә бик матур җырлый икән, шуңа күрә инде кызы да матур җырлый. Бу Рахмет. урында тапшыруыбызны төгәлләр алдыннан без тамашачыларга Әлмирәнең тагын бер җырын видео язмада тәкъдим итәбез. Менә шундый сәләтле, матур гаилә. Бүген Дөнья студиясендә кунакта Самарадан килгән кунакларыбыз иде. Искәндәр Сәитов һәм аның кызы Әлмирә Сәитова. Ә без исә сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз. Бүген тапшыруны Әнҗи Шәһидинова алып барды.